Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.
Әлігіне сіз яңа музыка оркестрі башқаруында Луиза Хайрудинова ижат еткен бәйрем увертюрысын тыңладығыз. Оркестрінің жетекшісі һәм дирижері Татарстанның атқазанған артисті Анна Гүлішамбарова. Хәйірлі кеш, исәнмісіз, құрметті тамашашылар. Әлігіне біз ішіткен әсерлер программаға ұшырақлы сойланмады. Олар барысы да хәзер қаршыбызда сәхне тұташақ күрінікле жыршыбыз Илхам Валиевнің да яратқан әсәрләре. Бүгінгі шырашуыбыз үшін біз Рашид Вағапов есіміндегі Холығара Татар жыры фестиваліне рәхмәтібізіні білдіребіз. Бүгінгі бейрәмні Татарстан Республикасы президенті ердәме білән, Татарстан Республикасы мәдәниәт министрлығы, Рашид Вағапов фестивалінің қойғыртушылар советі һәм Рашид Вағапов есіміндегі Татар мәдәниәте фонды ойыштырды. Мәртәбәле фестиваль дәрәҗәсенә күтәрелгән әлеге шара менә инде 14 ел буе профессиональ башкаручыларны үстерү, җыр сәнгатебезгә зур өлеш керткән легендар җырчыларның исемен мәңгеләштерү, югары профессиональ сәнгатьне пропагандалау кебек мөһим эш башкара. Сәхнәдә Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Россиянең алтын битлек театраль премиясе бүләге иясе, Башкортстан Республикасы Шайхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты Илхам Валиев. Нәҗип Җиһанов, Җәлил операсыннан Җәлил ариясы. Әхмәт Фәйзи либреттосы. Илхам Валиев. Бик зур рахмәт, хәйерле кеш барышы. Рустам Яхин музыкасы, Әхмәт Ерекәй сүзләре. Күңелем үзгәләнгән минутларда. Ardağım
içlerin Kuzlerime kabat Ramazan Sin bulmasan Beğrim nişlerim İsten çıkmış inim her bir sözüm Kuz aldımdan gitmiş Salkan jiller kırsa aramızda Sin taşlasan mine nişlere İlham Valiyev, Yeni Müzik Kamera Orkestra, dirijör Anna Gulishambarova. İlham Valiyev bugünkü günde türlü mertebeli tiyatrlarda şul isepten Sankt-Peterburg'nın Mariya Tiyatrı, Moskova'nın Zur Tiyatrında tenor için yazılgan in otaklı partiyelerin başkara. Иоланта, Ригалетта, Трубадур, Богема һәм башка операларда үзенә генә хас аһаң белән ул инде бик күпләрнең мәхәббәтен яулады. Хәзер игътибарыгызга дөнья опера сәнгате җәүһәреннән берничә әсәр тәкъдим итәбез. Джакомо Пучини, Тоска операсыннан Кавародосси ариясе. Башкара Илһам Валиев. Ciencien confonde ma nel ritrar costei il mio solo pensiero il mio sol pensiero sei tu
Зур рахмәт. Руджеро Леонкавалло, Матината, Иртәнге серенада. Bianca vestita, già luce dischiuda il gran sol, di giacole rosse stupita, carezza dei fiori lo stole, commossa dal fremito orcano, intorno un creato appar, e tu non ti vesti ed in vano. Sto qui dolenti a cantar. Metti anche tu la veste bianca e schidi luce al tuo cantore. Non sei la luce manca ove tu sei nascere. Ave, non sei la luce manca, ove tu sei. Ильхам Валиев, яңа музыка камера оркестра, жетекшісі, дирижер Анна Гулишамбарова. Құрметлі тамашашылар, әхәзір Вахапу фестивалінің тағын бір ғұрурлығы шығыш ясар. Әуіңа қадар мен оның хақында матбуғатта басылып шыққан бірнеше сөздеріні ұқып өтесім келе. Сығылмалы гәуделі сұлы қыз, Шилтіре баққан шишме таушына халқыбызның өткенін, шотлық қойғысын, мұңын салып жырлай. Ол залға бірінші оханнәріні еріштіргенде өк зал тына. Әйтірсіңілі тамашашы ойлар қылығында қала. Әқыз сандуғаштай толпынып, соқмар су, зібәржет кібік тирен мәғнәлі халық жырларын башқара. Тотар мыңы, Вахапу фестивалләрі, халықара конкурслары лауреаты ол. Шулай болса да, ерішілген біләнгіне шикленіп қолатырған кіші түгіл, тұқтаусыз ізләнуді, қаракетті. Әне шул сифатлары оны Германияның абруйлы ұқу үртіна ұқырға кіріге әтерген дәйінді. Қадірлі тамашашылар, қоршалығыз, сәхнәді Илюсә Хужина. Джузеппе Верди, Ригалетто операсынан Джильда Ариеса. Thank you.
Илюся Хужина. Лео Делип, испан Балероса. Илюся Хужина. Хөрмәтле тамашачылар, концертыбызны яңа музыка оркестры дәвам иттерә. Рәшит Калимуллин иҗат иткән Илһам Байтирәк эшкәртелүендә «Кайчан гына очрашырбыз» әсәре яңгырый. Дирижер Анна Гүлшамбарова.
Яңа музыка оркестра. Дирижер Татарстанның атказанган артисты Анна Гүлешамбарова. СССР-ның халык артисты Захир Исмагилев, Башкортстан Республикасы сәнгатендә бәяле бетергесез эз калдырган композитор, педагог, җәмәгать эшлеклесе. Ул Салават Юлаев, Урал илчеләре, Каһым түрә, Шүрә һәм башка операларны яза. Торна җыры балетын иҗат итә. Узган ел Башкорт дәүләт опера һәм балет театры Захир Исмагилевның тууына 100 ел тулуга багышлап, Салават Юлаев операсын яңа сәхнәгә куйды. Әтеп партияны башкару өчен Уфа театры Екатеринбург операсыннан Илһам Валиевны махсус үзенә чакырып кайтартты. Һәм бу театраль җәмәгатьчелек тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителде. Захир Исмагилев, Салават Юлаев операсыннан Салават ариясе. Башкара Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Илһам Валиев. Oh,
Илһам Уалиев. Салават партиясында лирик һәм героик интонацияләрне бергә. Зөһра Пашарифуллина. Илһам Уалиев. Салават партиясында лирик һәм героик интонацияләрне бергә яңгырата алуы белән Илһам Уалиев Уфа тамашачысын таң калдырды. Сәнгат белгечләре дә җырчының эшен югары бәяләделәр. Әйе, Салават Юлаев яугир батыр гына түгел, ул әле шагыйрь дә. Һәм Илһам Уалиев моны зур осталык белән күрсәтә алды кебек язмалар әле бүген дә мәгълүмат чараларында урын алып килә. Хәзер исә Илһам Уалиев башкаруында Салават куплетларын ишетербез. Батга япкандар, кулна булга таккандар, битергә самалап, аштар мен алаткандар, битергә самалап, аштар мен алаткандар. Әмма хаклы гүлнәгән, югалырга күннәгән, аласындай канатланып, Havağa urlagan, alasınday kanatlanıp, havağa urlagan. Ul kadir ilgin osa, kanatların kağına, kutkandar da kırırga, tarhiya yanına, kutkandar da kırırga. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Россиянең алтын битлек театраль премиясының махсус бүләге иясе, Башкортстан Республикасы Шайхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты Илһам Уалиев. Һәм яңа музыка оркестры, дирижер Татарстанның атказанган артисты Анна Гүлешамбарова. Thank you.
Халыкара конкурсының гран-при иесе, яңа музыка камера оркестры, дирижер Анна Гүлшамбарова. Әлеге оркестр республикабызда уза торган иң мөһим чараларның асыл бизәге. Оркестрның Рашид Вагапов фестивале белән иҗади дуслыгы да елдан-ел ныгый бара. Бүгенге кичебез шуның ачык бер дәлиле. Концертның икенче бүлеген без Шариф Шарифуллин иҗат иткән Сабан туе әсәре белән башлап җибәрдек. Хәзер исә программаны үзенең иң матур җырлары белән кичәнең каһарманы Илһам Валиев дәвам итә. Мансур Музафаров кие, Гөлшат Зайнашева сүзләре. Менәргә иде Урал тауларына, Рашид Вагапов репертуарыннан. Илһам Валиев. Әлеге җырны заманында Рашид Вагапов үзе дә башкарган. Илһам Валиев сәнгать юлында үзе өчен маяк булган бөек җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Хайдар Бигичев, Рашид Вагапов репертуарларын яттан белә. Вокал сәнгатенә фортепиано аша түгел, ә гармон аша килүендә яшерми. Лемишев, Козловский,
Поваротиларга ул бары тик сәнгат училищесында укый башлагач кына йөрәген оша. Хәзер яңгыраячак әсәр Илһамның бөек адашына, шырыбызның дахи җырчысы Илһам Шакировка безнең кайнар сәламебез булып яңгырасын. Разил Валиев сүзләре, татар халык көе, дулкын, Илһам Шакиров репертуары. Илһам Валиев. Разил Валиев. Хөрмәтле тамашачылар, шуны да әйтеп үтәсе килә. Бүгенге кичәдә яңгыраган җырларның авторлары безнең белән шулай ук тамаша кыла. Разил Валиев, Ринат Харис, Резида Ахьярова, Илмир Низамов.
Ә хәзер иң мәшһүр неаполитан җырларының берсе яңгырый. О сурдамо намуратто, ягъни гашик солдат. Solamente a me Si sicura è chi sta amore Come so sicura è te Hai vita, hai ta via Hai care, hai chi sto core Si stato il primo amore Lo primo lo demonzerai per me sempre fatto testa ta voglia con pensiero niente voglio niente spero il cado pienso solamente a me ma più belle fatto belle l'una mai più bella è te hai vita mia hai cuore hai chi sto cuore si sta La prima lode non serai per me hai vita mia hai cuore hai chi sto cuore si stato la prima lode non serai per me Ильхам Уалиев, яңа музыка оркестра, дирижер Анна Гулишамбарова. Ильхам Уалиев. Ильхам Уалиев. Илмир Низамов музыкасы, Ринат Хорис либреттысы, Корапулат операсыннан Нәргизе ариясы, Башкара Илюся Хужина.
Илюса Хужина. Ильмир Низамов, композитор. Яңа музыка оркестра, дирижер Анна Гульшамбарова. Шарль Гуно, Ромео һәм Джульетта операсыннан Джульетта вальсы. Илюса Хужина. Илюса Хужина. Резиде Ахиярова музыкасы, Ренат Хорис сүзләре, Кар сулары, Башкара Илхам Валиев. Сулары булып үрләп
kapan bəxtli yaz sağındıra. Aldımda aman mınlı sağındıran sağındıran kar sulara bulup gürle akan seni tapan seni tapan hem yuvaltkan yazım sağındırar. Sine tapan, sine tapan. İlham Valiyev. Авторлар шулай ук биредә Резида Ахиярова, Ренат Хорис. Яңа музыка камера оркестра дирижер Анна Гулишамбарова. İlham Valiyev. İlham Valiyev. Hürmetli tomoshachilar, sanat dünyasında ukinishli epizodlar oz tügel. Шагыйрә Гөлшат Зайнашева тарафыннан махсус үзенә атап язылган җырны мәшһүр җырчыбыз Хайдар Бигичев башкарырга өлгермичә арабыздан китеп барды. Язуын яздым, инде кем көйгә салыр да кем алып җырлар дип язды үзенең истәлекләр китабында Гөлшат апа. Җыр үз композиторын көткән арада җырчы шагыйрәбез дә бакыйлыкка күчте. Ниһаять, Хайдар җырының туар сәгате сукты.
Моннан нәк бер йыл элек яш композитор Илмир Низамов көе белән җырның премьерасы яңгырады. Илһам Алиев аны иң беренче башкаручы булып тарихка керде. Илмир Низамов музыкасы, Гөлшат Зайнашева сүзләре. Хайдар җыры башкара Илһам Алиев. Ярга коран бер уфтандым, утлар болып чыкты сулашым. Шырласам да, ярсып жыласам да, юк басылмас йөрәк соғышым. Ярсуларым инде жиктен ашты, яңа жырым нишек башларға.
Илһам Валиев. Яңа музыка оркестры. Дирижер Анна Гульшамбарова. Илһам Валиев. Илһам Валиев. Күпме юксыларның йөрәк сирен мың бишеккә салып тирбәтәсез. Моңлы кышлар сез бит кешеләргә сандугачлар телен иретәсез. Рөстәм Яхин музыкасы, Нәби Дәүли сүзләре. Син кайда идең? Кайда идин, кайларда йөрдин? Ничек мин сине күрмәдем икән? Син торган йортны, синең урамны, ничек кенә мин күрмәдем икән? Син торган сиңагына җырлармын дие мин йөрәгемдә бер җыр йөрәктем бер шырыр сөйле иртәдә кеше син минем каршыма килде мин дә бит сине эзләдем дидем мин дә бит сине сагындым дидем айларга йөрдем син кайда Ha ha ha.
Ильхам Уалиев, Илюся Кужина. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар. Бер-ике генә җөмлә әйтми булмый. Шушы кичәне, шушы концертны оештыруда бик күп көч салган һәм бик тырышкан шушы проектның авторы да һәм аны планга ашыручы да безнең Рифат Фаттаховка бик зур рәхмәт әйтергә кирәк. Һәм шулай ук Разил абый Валиев сезгә. Сезнең фамилиягыз да бик матур әйбәт. Разил абый гел шулай ди. Очрашканда. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде рәхмәт безнең хөкүмәтебезгә. Алар безгә бик күп ярдәм иттеләр. Шушы концертны оештыруга. Һәм инде иң зур рәхмәте, рәхмәт ул менә безнең оркестрга. Һәм Анна Гүлшан Барова. Бик зур рәхмәт. Вот. Молодцы. Спасибо большое оркестру. Шуннан. Илюся, дустым, күрдегез бүген. Нинди талантлы, яш, жерші біздің Татарстанда. Сиңа бик зур рәхмәт, Илюся. Браво. Шулай ук алып баручы безнең дустыбыз Ришат. Яш кенә булса да, нинди матур тавышлы алып баручы. Молодец, Ришат. Рәхмәт зур итеп. Инде рәхмәтнең иң зуры ул хөрмәтле тамашачылар сезгә шулай җыелып килгәнегез өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм. Бүгенге концертның да идеясе һәм аның әһәмияте шунда, үзебезнең халык әсәрләрен, классик әсәрләрне халыкка ишеттерү, пропагандалау һәм инде саклап калуда. Менә бу безнең төп идея, төп эшебез булды шушы. Монда беркем дә беркемгә дә күрсәтәсе килүдән түгел, менә шушы безнең классик әсәрләребез, халык җырларыбыз тагын да яшәсен һәм киләчәк буынга ишетелсен, калсын дигән максат белән эшләнгән концерт. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык телим. Бик зур рәхмәт баршагызга да килгәнегез өчен. Җырла, сөйлә Казан, тынма. Халкың әйткән хак сүзне син җиткер дөньяга. Ил колагы сизгер, ә җанында аның ут яна. Сөйлә Казан, дөрләт син шул утны, гөрләт Татарстан җиренең дан шөхрәтен ерак-еракларга. Керсез намусыдай илемнең хөр вә азат булып яңгыра син. Туган телдә калсын иманың, ватанымның йөрәк тибеше син. Кайнар кайтавазы син аның. Туган тел, и матур тел, әткәмен кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә
Кадерле тамашачылар, шушының белән концертыбыз тәмам. Иғтибарығыз өчен зур рәхмәт сезгә. Проектның авторы, продюсеры, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, республиканың Муса Жәлил исемендәге премия лауреаты Рифат Фаттахов. Программаны алып бардым мин, Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Ришат Ахмадуллин. Шулай ук концертта катнаштылар. Яңа музыка камера оркестры, дирижер Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишамбарова. Халыкара конкурслар шул исәптән Рәшит Вагапов исемендәге конкурс лауреаты Илюся Кузина. Һәм кишәнең каһарманы, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Алтын битлек театраль премиясе бүләге иясе, Башкортстан Республикасы Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты Илһам Валиев. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татар информ мәгълүмәт агентлыгы.